Тапшырының айрым бәйрәм иртәсен без Бахтеевка авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Рәхилә Муртазовна Кадермятовага багышлыйбыз. Бүген 11 август көнне ул үзенең 65 яшьлек матур юбилеен каршылый. Шушы гомер бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып, күршеләре Юсуповлар гаиләсе, Нәҗия, улы Илнар, килене Гөлнара, улы Алмаз һәм оныгы Юсупчик котлылар. Йорт сатып алып, өй куйганчы, яг-ягыңа карап, беренчедән күрше сатып ал дигән халык мәкале бар. Бу әлбәттә күршеләрнең кеше гомерендә мөһим ролен уйный дигәнне аңлата. Күрше хакы, Тәңре хакы дип тә әйтәләр бик еш. Бу бик дөрестән дә шулай. Инде ерактагы туганыңнан якындагы күршең кадерлерәк дигәне тагы да хак сүзләр безнең очракта. Гомере буе бердәм, бергә булып, шатлыклы мизгелләрдә дә, кайгылы чакларда да без бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып, туганнарча гомер кичерәбез. Бүген шатлыклы да мизгелең Рәхилә апа. Әмма бу бәйрәмне күптән түгел генә кара кайгы булып баскан балаңны югалтуы каплады. Бары 46 яшендә генә мәрхүмә Ринатыбызны җир куенына салу барыбыз өчен дә бик авыр булды. Тирән кайгыгыздан озак әле китә алмавыгызны без беләбез. Әмма сезгә пәйгамбәрләр сабырлыгы телибез. Хәнәфи Сәлимҗанович белән икәү бергә бала аныкларыгыз янәшәсендә Раббым үзе бу кайгыны җиңеп чыгарга язсын. Рәхилә апабыз бик тыйнак, бик уңган, бик сабыр хатын. Кайчан кермә аның табынында тәмле бәлешләре, төрле тәмле ашлары пешкән. Гомере буе Хәнәфи абый белән бергә бик тату яшәп, алар безгә төрле яктан да үрнәк булдылар. Халык әйткәнчә, күршегә тоз артыннан да, шырпы артыннан да кергән мизгелләр булды. Нинди соралу белән генә мөрәҗәгать итмәек, алар кайчан да кире кайтармадылар. Хәлләреннән килгән кадәр ярдәм иттеләр. Ә инде үз тырышлыклары белән үстергән җиләк-җимеш, чәчкә тулы бакчалары, пөхтә иттереп җыештырган өй, хуҗалык йортлары да аларга гел кунакка дәшеп торган сыман. Рәхилә апабыз, иң яраткан күршебез, рөхсәт итегез сезне матур юбилеегыз белән котларга. Исәнлеккә, саулыкка төренеп, яраткан тормыш иптәшегез белән бергә, бүтән кайгы-хәсрәтләр күрмичә, яраларны төзәтеп, 100 яшькә кадәр яшәгез әле. Безнең мөнәсәбәтләр алда да шулай булсын. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Күршебезгә юбилейда мәдхия җырлар идек. Әле ярый танышырга насыплар булган дидек. Бәлешеме, тыкмашымы пешеп җитсә күршемнең, чакырып алып кунак итә, ул сандыгы серемнең. Аңа бар шатлыгымны да, кайгымны да сөйлимен. Бармы икән ышанычлы тагы күрше, белмимен. Бәйрәмеңдә теләгебез, бул син озын гомерле. Хөрмәт ителеп гел яшә, балаларга кадерле. Парлы канат белән генә 100-гә кадәр җитегез. 100-не узып, анысын да пустяк кына диегез. Хөрмәтле Рәхилә Муртазовна, күршеләрегез Юсуповлар гаиләсе бәйрәмегезгә бүләк итеп матур җырда сайлаганнар, аны тыңларга чакырабыз. Bitsə də, şey bitsə də, күршеләргә керәбез. Шуңа күрә күршеләрнең кадерләрен беләбез. Кайгы шатлык уртак булсын, һәр вакыт күршеләрем. Сезнең белән дөньям ямлый якын кешеләрем. Кайгы шатлык уртак булсын, һәр вакыт күршеләрем. Сезнең белән дөньям ямлый якын кешеләрем. Үзеңдән дә яхшы булсын күршеләрен гомергә. Әгәр алар терәк булса, курлар арда күңелдә. Кайгы шатлык уртак булсын, һәр вакыт күршеләрем.
Сезнең белән дөньям ямлен якын кешеләр. Күршеләр гел дус яшәсә, хәсрәтләр тиз җиңелә. Төгелми язмыш сынавы, бураны да җиле. Кайгы шатлык уртак булсын һәр вакыт күршеләрем. Сезнең белән дөньям ямлен якын кешеләрем. Кайгы шатлык уртак булсын һәр вакыт күршеләрем. Сезнең белән дөньям ямлен якын кешеләрем. Сезнең белән дөньям ямлен иң якын кешеләрем, иң якын кешеләрем. Кадырмятова Рәхилә Муртазовнаны 65 яшьлек гүзәл юбилее белән ихлас күңелдән тормыш иптәше Хәнәфи Сәлимҗанович, кызы Лилия Умяровна, кияве Рамил, оныгы Алмаз котлыйлар. Кадерле тормыш иптәшем, чыдам кешене Аллаһы Тәгалә сынарга ярата күрәсең. Олы авырлыклар аша узып, бала югалту кайгысына дучар булдык. Белмим, никадәр синдә сабырлык булгандыр ул чакта. Кайгыдан акылга язар булдык. Ләкин киткәннәр артыннан барып булмый дигән уйлар җаннарда булган ялкынны әзрәк дөрләвен бастыра инде. Хәзер менә икәү зур өйдә картлык кичерәбез. Сиңа мәхәббәт хакында сөйләүләре соң дисеңдер. Соң түгел. Мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Матур юбилей көнендә Алладан тигез гомер сорыйм икебезгә. Шушылай балалар бәхетенә куанып, әле тагын озак еллар яшигәле. Рәхмәт сиңа матур гомерем, тулы өем өчен. Зур бүләкне көтәм бер Худайдан. Бирсен иде аны ул сиңа. Озын гомер, саулык, сәламәтлек юлдаш булсын иде юлыңда. Тигезлектән бер үк айырмасын. Хөрмәтемнең уты сүнмәсен. Яшәү дәверендә кайгы хәсрәт бер үк Аллам ялгыш бирмәсен. Бала бәхете, балам мәрхәмәте тормышыңны зинһар бизәсен. Тынычлыкта яшәү насыйп булсын. Авырлыклар йөрәк сизмәсен. Беләм, бүген иртән торып, әниебез гомеренә нәтиҗә ясый башлады. Һәр бер мизгелен исенә төшереп, кул яулыгына күз яшьләре тамчыларын җыя. Янәшәсендә булып, иңнәреннән кышып, тынычланынкәй, мин яныңда дип әйтәсе килә. Кайткан саен әниемнең җылы күз карашларын, миңа әллә ничек назлы мөнәсәбәтен татып туя алмыйм. Юлга китергә җыенгач беләм, әниемнең безне шул кадәр җибәрәсе килмичә генә озатканын сизәм. Ул кеше бала да озак кына туйганчы җибәрмичә тотып тора. Озатырга курыккан сыман газизым. Бүген дә ризык тулы табын артына утырып, туган көн котлаулары ишетә, әмма күзләре һаман тәрәзәдә аның. Бәлки килерләр дип юл күзәтә. Сөеклебез, яраткан фәрештәбез, ихластан олы юбилеең, 65 яшь тулы көнең белән котлыйбыз. Ераклардан сиңа иргүле сәлам юллыйбыз. Әниемә сизми, сизелми дә 65 ишек шакыды. Шуңа микән бүген төнлә айда аеруча якты балкыды. Маңгайында буразналар салган, җирчыклар чыккан йөзенә. Язмыш дигәннәре күп моңсулык, күп кайгылар салган күзенә. Ләкин һаман карап алыга таба елмая да әнкәй юл ала. Әтинең дә сынык күңеленә, безгә дә ул яңа дәрт сала. Я Ходаем, бирче тигез гомер, яшәсеннәр иде йөзгәчә. Безне көтеп каршы алсыннарчы үзебез картлыкка җиткәнчә. Еракларда сездән яшәсәк тә, күңелебез сезнең яннарда. Көтсен иде бары бәхет, шатлык сезгә язган алгы таңнарда. Котлы булсын әни юбилеең, елмай әле, безне шатландыр. Булган бөтен борчу сагышларны онытып ла артта тик калдыр. Кадерле Рәхилә Муртазовна, Сызрын шәһәреннән балаларыгызның изге теләкләре назлы җил булып сезне иркәләсен. Матур җырлары бәйрәмегезне бизәсен әле.
Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын. Шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарым. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя бәхет чакырымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширем. Киткәндә ярты күңелне шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя бәхет чакырымнарын. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын. Шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя бәхет чакырымнарын. Кочагыма җыя-җыя бәхет чакырымнарын. Юбилейңа әнкәй беренче тапкыр без ялгыз җитешербез. Ярты йөрәгем, синең ышанышың, таянышың, яраткан улың Ринатың бик иртә безне ятим итеп китеп барды. Авыр булса да синең бәйрәм, ул безнең дә бәйрәм. Шуңа бар кешебезне җыеп, рәхмәтләр әйтер өчен хат язабыз, дип язганнар тапшыруга киленегез Лилия Рифатовна, аныкларыгыз Элина һәм Азалия. Алтын йөрәкле, иң матур күңелле, гомердә дә минем өчен кайнана булмаган, әшин әниемә әверелгән газиз кешебез, яраткан әбиебез. Бүген сиңа 65 яшь тула. Күп инде дип уйлыдыргансыңдыр, күп түгел. Сөрт әле күз яшьләреңне. Ни дисәң дә бәйрәм бүген. Рәхмәт сиңа шундый матур килеш улыңны тәрбияләгәнең өчен. Безне һәр чак саклап, яклап, хәлегездән килгән кадәр ярдәм итеп яшәгәнегез өчен. Без гомер буе сездә көтеп алынган кунак булдык. Балалар да бит әбиләрдә җәннәт дия иделәр. Син олы хәрефтән ана да, әби дә, хатын да. Безгә барыбызга да олы үрнәк син. Гомердә синең киңәшләреңне онытмыйча яшибез. Бел, яратабыз сине, хөрмәт итәбез. Саулыгың гына какшамасын. Иманың нык, акылың аек булып 100 яшькә кадәр барып җит. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән көчәсе. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлим иң татлысын сиңа кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген газиз әнкәебез күзләреннән яшьләр коела? Син җылама, матур елмай әле. Син елмайсаң җиһан шатлана.
Безнең күңелләр дә сиңа карап газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын, 100дән артык яшәнгәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә йөрсен, олы бәхеткәең. Хөрмәтле Рәхилә Муртазовна, изге теләкләр белән беррәттән тапшыруга балаларыгыз җырда сайлап җибәргәннәр. Кабул итеп алыгыз. Юбилеегыз котлы булсын. Юбилейim менә бүген узган күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган диктәдерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр,